Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 26 апрель, сишәмбе. Мин Әзәк Мәҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме безнең белән булган тамашачыларга матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүген татар халкының сөекле улы, бөек шагыйрыбыз Габдулла Тукайның туган көне. Татарның һәр сорауына үз Тукайы җавап бирә. Һәр татарның йөрәгендә үз Тукайы шуңа күрә дип яза халык шагыйре Ринат Харис. Бар микән безнең арада Тукай исемен белмәгән, ишетмәгән кеше? Габдулла Тукай милли әдәбиятыбызда иң олы урын алып тора. Аның мирасы милләтебезнең горурлыгы. Дөньядан китеп барганда бары тик 27 генә яшь булуга карамастан, шагыйрь үлмәс әсәрләр иҗат иткән. Габдулла Тукайның иҗаты бүген дә серле бакча кебек, гел чакырып, үзенә тартып тора. Бүгенге көн тарихка тагы нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда алдагы минутта кыскача булыр. Бүген халыкара хосусый интеллектуаль көнен билгеләп үтәләр. Инновацияләр тормышта гаять зур роль уйный. Патент, товар билгеләре, авторлык хокуклары җәмгыятьнең икътисад һәм мәдәният үсеше өчен этәргеч булып тора. 1866 елның 26 апрелендә император Александр II нотариуслар хезмәте булдыру турындагы указга кул куя. Шул вакыттан алып, нотариуслар васиятнамә төзү, алыш-биреш, төрле кагазьләрнең таныклыкларын рәсмиләштерә башлыйлар. Бүген халыкара Чернобыль һәлакәте корбаннарын искә алу көне. 1986 елның 26 апрелендә Чернобыль атом станциясендә булган авария тарихта иң зур техноген һәлакәт буларак билгеле. Дәвам итәбез. Казан театр училищесы укытучысы, Тинчурин театры артисты Зөлфия Закиров шәкертләре белән Габдулла Тукайга багышлап спектакль әзерләгәннәр. Казанның кайбер мәктәп укучылары күреп, бәя биреп өлгергәннәр инде. Шагыйрьнең туган көнендә спектакльне куючы Зөлфия Закиров сәхнәләштерү тарихы, укучыларның Тукайга булган мөнәсәбәте турында сөйләр. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, Зөлфәт, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмесез. Мин сезне беренчедән котлап китәсем килә. Бүген һәр татар өчен олы вакыйга, олы бәйрәм, Тукайның туган көне, шигърият бәйрәме. Котлыйм сезне. Бик зур рәхмәт. Сезне дә бәйрәм белән. Рәхмәт. Иҗади кеше азмы, иртәме, соңмы дигәндәй, Габдулла Тукайның шәхесенә мөрәҗәгать итә. Сезнең ничек булды бу? Мин үзем 2004 елда Казан театр училищесына кергән идем. Ул вакытта минем мастерым Рәшит Малгалиевич Заһидуллин иде һәм сәхнә теле укытучысы Рауф Салихович. Һәм 2005-2006 елларда Рауф абый Габдулла Тукайга багышланган бер спектакль куярга җыенды. Ул вакытта без 2-3 курс һәм шулай ук 4 курсларында алырга булдык. Бездән өлкәнрәк курсына инде. Һәм менә без бергә кайнашып шул Тукайга кирип киттек. Менә шул 2006-2007 елларда минем Тукайның иҗаты белән кызыгып, аңа шумып дип әйтергә була. Шул вакытта бик тирән дип әйтә алмыйм. Чөнки ул вакытта студент чак. Нәрсә бирәләр, шуны ятлыйсың бит инде син. Ә инде менә 2012 елда ГИТИСны тәмамлап бетергәч, Казанга кайткач, мин Казан театр училищесында Рауф абый белән бергә курс җыя башлагач, без инде беренче наборыма, беренче курсыма без яңадан Тукайга әйләнеп кайттык. Һәм ул вакытта инде мин үземә Тукайны тагын да икенче яктан ача башладым. Аның фәлсәфи шигырьләре, аларда күпме мәгънә, аның шул исемдә калганнар истәлеген былай актара әллә нәрсәләр таба башладык. Һәм Рауф абый белән шундый сүзгә килештек. Әгәр дә тагын бер курс җыярга рөхсәт бирсәләр, әлбәттә инде һәр курс белән без Тукайга әйләнеп кайтачакбыз. Һәм быел минем 3нче наборым. Димәк, без менә һәр курста Тукайга әйләнеп кайтабыз. Әлбәттә, ул постановка сценарийсы бер үк булса да, ләкин алар аерылып тора. Һәм бу елдагы постановка әлбәттә инде бөек шәхесебезгә, Тукайыбызга багышланган булса да, һәм шулай да ислам динен
кабул иткән 1100 еллыгына багышланган бәйрәменә дә шулай Тукай шигырьләрен, ислам диненә багышланган шигырьләрен кертергә булдык. Мин менә дөресен генә әйткәндә, ул шундый шигырьләрен белмидерим. Менә Рәүф абыйга рәхмәтлемен. Студентларда бик теге Каралы Зөлфәт абый андый шигырь язган имени инде ул. Рәүф абый җыентыкларын актарып чыгарып безгә укырга биргәч, без Тукайны мин шәхсән үзем өчен кабат яңа баштан үземә ачтым. Менә остазлардан, укытучылардан күпме тора, күрәсезме? Әйе, үзегез өчен ачыш ясыйсыз һәм шуны җиткерәсез үзегезнең шәкертләрегезгә. Әлбәттә. Менә сез әйтәсез, ачыш ясыйм дисез. Беренче менә сүзләрегез Тукай турында укучыларыгызга җиткергәндә, аңлатканда, аның шәхесе, аның бийеклеге турында нинди сүзләр белән җиткерәсез аны? Әлбәттә инде теге тарих турында сөйләп киткәндә, шул Тукай абыебыз турында сөйләп киткәндә, нинди кеше булган ул, ничек йөргән ул. Чөнки балалар теге шәхес дигәч, алар никтер образны тудырганда үзләрен әллә ничек куймакчы булалар теге. Менә булайрак дип, без инде аларга әйтәбез, юк. Балалар, ул да безнең сыман гади кеше иде. Гади, елмайшан, бик теге русча әйтмешли, застенчивый, куркакмысың инде кайбер вакытларда. Чөнки хатын-кызларга да багышланган шигырьләре аның бик теге ачылып китми торган тыйнак кына. Тыйнак кына шундый ниндидер бер образмысың инде ул. Һәм студентлар моны аңлагач, аңлый башлыйлар да, Каралы Зөлфәт абый, чыннан да бу бит безнеңчә сөйли бит әле. Якын итәләр үзен. Якын итә башлыйлар да, һәм чынында ничектер Тукай образы шәкертләрдә яңадан яши башлыймысың инде, яңадан туамысың. Алар үзләре сизмәстән ничектер ниндидер хәрәкәт тә ясап куялар, баш борып җибәрәләр. Кайбер вакыт теге онытылып карап торам да, бер мәне карыйм да, кара, бу теге фотодагы ошаган Тукай түгелме соң? Алар үзләре дә сизмәстән шигырьләрен сөйләгән арада яисә мәгънәсенә кирип китепме, яисә күңелләренә теге кертепме аны, ничектер кулларын куешынмы шунда былаймы. Актерлык осталыкларын күрсәтергә тырышалар инде һәр хәлдә үзләренең хәрәкәтләре ашаймы. Тукай туа. Әйе. Безнең хәбәрчеләребез репетициядә булып кайтканнар иде. Шушы студентлар белән, булачак артистлар белән аралашып, һәм аларның остазлары белән әйдәгез бергәләп шуны карап китик әле. Бу спектакльнең инде 3нче куелышы, аның тарихы 10 елдан артык, ләкин һәрбер куелыш яңача ачыла. Тукай белән бер дулкында дигән спектакль Тукайны олылаган, бийекләгән шагыйрьләрнең әсәрләре белән башланып китә. Икенче өлешендә бик җанлы итеп исемдә калганнар әсәрләре театральләштергән. Соңгы өлеше Тукайның Казан чоры белән бәйле. Шулай ук дини шигырьләр дә урын алган. Бу эшләребездә безгә ярдәм кулы сузды президентыбыз каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе. Бигрәк тә Марат Гатуф улы Ахматов һәм Айрат Ринат улы Зарипов. Алар безгә костюмнар, узган гасырга хас киемнәр тегәргә матди ярдәм күрсәттеләр һәм транспорт мәсьәләләре. Быел рәсми рәвештә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы билгеләп үтелә. Әлеге куелыш та шушы датага багышланган. Бик зур эш эшлиләр. Бу бик зур эш. Телне саклау буенча әлбәттә бигрәк тә балаларның күзләрендә телгә карата, милләткә карата ут янып торырга тиеш. Без аны аңа күбрәк утын үстерергә тиеш дип әйтсәк инде, бәлки шулай дөрес яңгырый дип уйлыйм. Әлеге балаларның эшлиләр, менә үзегез күреп торасыз, әлегә яналар һәм ул әлеге учак сүнмәсен иде, алар тырышып торсыннар иде. Казанның 20 мәктәбендә чыгыш ясарга дигән тәкъдимне бик сөенеп кабул иттек, чөнки мондый спектакльләр балаларга эстетик тәрбия бирә. Тукай иҗаты турында яшьләр сөйләгәндә, яшьтәшләре тарафыннан яхшы кабул ителә дип белдерде Казан театр училищесы директоры Руфина Таҗетдинова.
Тукайның иҗаты бик киң, аны бер генә тема белән ачып, бер юнәлештә генә иҗат иткән кеше дип әйтеп булмый. Студентлар да бик теләп, кызыксынып эшли. Киләчәктә диплом спектакль итеп үстерәбез диләр. Мин Тукай ролен башкарам. Аның сүзләрендә, шигырьләрендә бик күп серләр бар. Безгә бик нык ошады. Бик зур рәхмәт безнең мастерыбызга Зөлфәт Хайдаровичка, икенче мастерыбызга Артем Олеговичка һәм безнең сәхнә теле укытучысы Рәуф Салиховичка. Шигъри спектакль дип атадык үзебезнең Тукай белән бер дулкында, әлбәттә. Беләсезме, башта менә безгә безнең укытучыларыбыз, остазларыбыз әйткәннән соң менә шундый шигъри спектакль ясыйсыбыз килә, безнең планда менә шундый зур проект дип әйткәч, без әлбәттә шатландык, чөнки һәрберебез Тукайның биографиясын беләбез, аның белән яшәдек кичкенә чактан, шуңа күрә без бик шат идек бу шигъри спектакльне чыгарырга. Бик зур авырлыклар булса да, менә безнең үзебезнең остазларыбыз, укытучыларыбызның тәҗрибәсеннән карап, аларның аңлатулары буенча без бу шигъри спектакльне бик матур итеп оештырып чыгардык. Аларга мең рәхмәт. Казан театр училищесы 100 еллык юбилейн билгеләп үтәргә җыена. Төрле күргәзмәләр оештырыла, спектакльләр әзерләнә. Бу күркәм вакыйга уңаеннан Тукай дулкынында спектакль куелуы да зур әһәмияткә ия. Туган телебезне саклауда, аның ахаңын, матурлыгын, зәвыгын ныгытуда Тукайның иҗаты зур урын алып тора. Студиябызның кунагы Зөлфәт Закиров, сөйләшүбезне дәвам итәбез. 20 мәктәптә инде спектакльне күрсәтеп өлгергәнсез. Ә менә өлкәнрәк буын вәкилләре бәяләрен бирә алдылармы? Күрделәрме әле бу спектакльләрне? Әлбәттә, әти-әниләр дә күрделәр, килгән кунаклар да шулай ук менә күптән түгел генә Марат Готович килде, аңа мең рәхмәтләребезне әйтәбез. Ул оештырган комиссия белән бергә килеп, бик зур бәя бирде, һәм дә инде безнең президентыбызга җиткерде, һәм безнең президентыбыз инде безгә кул ярдәмен сузып дигәндәй безнең спектакльбызга яңа сулыш кертте. Ул да булса теге костюм якларыннан, декорация якларыннан шулай ук аларга да мең рәхмәтебезне җиткерәбез. Әле бу гастрольләр дип әйтик инде, мәктәпләр буенча гастрольләр дәвам итәчәк. Дәвам итәчәк, һәм дә инде менә күптән түгел генә алар шулай ук районнарга чыга башладылар. Ул да булса менә Кукмара, бу атнада көтелә, мин ялгышмасам, Минзәлә өлкәсенә барырга исәпләре бар, һәм алда да әле 2 елыбыз бар. Барлык бөтен төбәкләрне айкап чыгарга исәп. Бик шәп, бик шәп. Бүген инде әйткәнебезчә кабатлап әйтәбез. Бик шагыйрьбез Тукайның туган көне. Театр ничек үткәрә? Шәхсән үзегез ничек бүген уздырырга ниятлисез? Театр инде әлбәттә инде иртәдән гөрли безнең бөек шәхесебезгә һәйкәл янында очрашып, үзара аралашып дигәндәй шигырьләр укып, чәчәкләр куя һәм кичә генә без инде шулай ук Сөй гомерне спектаклебезне уйнадык. Безнең яшь тамашачыларыбызга Алла бирсә иртәгә дә ул була. Шулай ук театр Тукай белән бер дулкында дип әйтсәк була. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Уңышлар телим сезгә. Шушы шәкертләрегез арасында зур-зур йолдызлар балкып чыксыннар. Тукай безне һаман да шулай рухландырып торсын. Амин. Рәхмәт бик зур. Исән булыгыз. Кайда ишетсәм дә җырлау тавышын салкын кан белән тыңлый алмыйм дип язып калдырган Габдулла Тукай. Аның шигырьләре үзе җыр кебек. Халкыбыз, композиторлар, шагыйрьләребез иҗатына көйләргә салган. Шуларның берсен тапшырубыз ахырында яңгыратып үтәбез. Ә мин Әзә Әхмәтҗанова сезнең белән саубулашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Җырлыйдык, син тагында җырлырак иттең безне. Моңлыйдык, син тагында моңлырак иттең безне. Җанлыйдык, син тагында җанлырак иттең безне. Аңлы идек, син тагында аңлырак иттең безне. Көчле идек, син тагында көчлерәк иттең безне. Хисле идек, син тагында хислерәк иттең безне. Күтәрелдең бөеклеккә, халыкка борып йөзең. Бөеклектә, тугрылыкта син хәзер үрнәк үзең. Сәнгатебез күкләрендә, кояшыбыз, айыбыз
бар җиһанга күренерлек кадерле Тукайыбыз.